Конференцияның июнь айында узган беренче этабы Татарстан региональ бүлекчәсенә делегатлар сайлауга багышланган иде. Шуннан соң илдә мөһим сәяси вакыйга Дәүләт Думасына депутатлар сайлаулар узды. Үткәрелгән кампания нәтиҗәләрен бәян итү партия конференциясының икенче этабы көн тәртибенә кертелгән мәсьәләнең берсе иде. Нурлат җирле бүлекчәсе секретаре белдерүенчә, хәзер алда тагы да җитди бурычлар тора. Ул да булса, тавыш биргән халкының ышанычын аклау. Тот груз ответственности и тот багаж еще тех задач, которые мы набрали, он над нами давлеет. И ответственности еще больше прибавляет, и беспокойство определенно вызывает у меня лично. Каждый день думаешь о том, как нам бы сделать в 2017 году еще много задач решить, в 2018, конечно же, в 2019. Зная, что делать, и используя умело ресурсы, которые нам и правительство республики, и президент нашей республики предоставляет, мы должны, конечно же, на местах эти задачи доводить до логического завершения. Конференцияда кадрлар буенча карарлар да кабул ителде. Устав буенча җирле сәяси совет 10%-ка яңартылырга тиеш. Яшерен тавыш бирү юлы белән делегатлар сәяси совет составына 2 яңа әгъзаны сайлады. Шунда ук бүлекчә эшчәнлегендә актив катнашучылар да бүләкләнде. Ә менә Нурлат шикәр заводы директоры Игорь Сагайдак һәм бердәм исәпләү үзәге директоры Шулпан Сөләйманова бүгеннән башлап үзләрен зур команда әгъзалары итеп хис итә ала. Чарада аларга партия билетлары тапшырылды.